Хәзер күпер өчен нигез салалар. Су астын 30 метрга кадәр тирәнгә бораулап, астан чыккан ташларны алалар. Зөя күперен тотып торачак 5 нигезнең өчесе әзер. Хәзер эшчеләр икесен ясый. Кран бер туктаусыз эшләп тора. Бу эш белән 20 еллык тәҗрибәсе булган һәм Кырым күперен ясаган Николай Романов идарә итә. Приборы есть. По приборам смотрим. Маленько проморгал, можно поломать. Зөя күпере, аның су өстеннән узучы төбелеше бары тик 400 метрны гына тәшкил итә. Яңа корылма 1996 елда салынган күперне үк тулысынча кабатлаячак. Шулай ук 5 нигез һәм 2 полосалы юл. Нәкъ шуның искесенең күчермәсе булып тора. Зөя күперен узган ел азагында төзи башладылар. Барлыгы 7 километрлы юл. Яңа күпер салынгач, як-якка 2шәр полосалы юл булачак. Нигезләрне тоташтырачак, корылмаларны Яшел Үзән заводы ясаячак. Күпер магистраль инфраструктураны модернизацияләү илкүләм проекты кысаларында салына. Федераль казнадан 4 миллиард ярым сум тотыла. Су астында эшләргә кирәк, бетон эшләрне, шуңа күрә катлаулы бар. Изысканияларны катлаулы бик подвижный, дип әйтим инде. Катлаулы төзелеш бар, но массовиклар, бу күперчеләр төзүчеләр өчен бик катлаулы түгел дип беләм. Зөя елгасы буенда бүген 100 күпер төзүче эшли. Пандемия эш тәртибенә үзгәрешләр керткән. 2 атна саен вакыты белән эшчеләрне алмаштырып торганнар, ләкин эш барышына зыян килми. Зөя күперен Кырым күперенең кечкенә варианты дип атыйлар. С такого же рабочего моста сооружался и Крымский мост. Кырым күпере дә нәкъ шушылай төзелде. Шул ук технология кулланылды. Монда су тирәнлеге торбаларына астка бораулап карарга мөмкинлек бирә. Шуңа бу юл белән киттек. Яңа күперне 2022 елда эшләп бетерергә җыеналар. Шуннан искесен дә яңарту каралган. 2023 елдан 4 полосалы күпер аша көненә 40 мең машина уза алачак. Шушында яшәүче авыллар янында тавышны йота торган экран да куелыр дип көтелә. Яшел Үзән районыннан Айза Шаймарданов, Гадел Миндебаев, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.